Бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көнен һәм туган тел көнен бәйрәм итү республикада аерым әһәмияткә ия. Әлеге истәлекле һәм мөһим вакыйгаларны барлык татар дөньясы да зурлап үткәрде. Башкалабыз Казанда узган бәйрәм мизгелләрен кабат карап үтик. 26 апрель. Улуг бәйрәм. Габдулла Мөхәммәтгариф улы Тукаев. Габдулла Тукайның туган көне. Бәйрәм тантанасы бөек Тукаебызның һәйкәленә чәчәкләр салу белән башланып китте. Чарада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм күп санлы татар җәмәгатьчелеге катнашты. Мин моны яздым. Бу гыйшкым миследер. Чөнки гыйшкым нәкъ минем шул төследер. Тау башына салынгандыр безнең авыл, бер шишмә бар, якын безнең авылга авыл. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм. Шуңар күрә сөям, җаным, тәнем белән. Габдулла Тукай татар халкының үткәне, бүгенгесе һәм чын ышаныч белән әйтә алабыз. Ул аның киләчәге дә. Моңа бернинди шигебез юк. Инде озак еллар буена без аның тормышын, иҗат юлын өйрәнәбез. Әле һаман да өйрәнеп бетә алмыйбыз кебек. Чөнки иҗат тирәнлеге гомер озынлыгы белән бәйләнмәгән. Балалар бакчасындамы, әллә инде мәктәп яшендәге үсмерләрме, шагыйрәләр дисеңме, улпат язучылар авыл калалардамы, тамаша залларындамы, зур мәйданнар тоткан барлык җәмәгатьчелек күңелендә төрле телләрдә, җир шарының төрле илләрендә Тукай шигърияте яңгырый. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр, җырлаганда киешен тавыклары җырлай диләр. Мой милый друг, вот мой совет, послушай, от всех людей скрывай ты душу, что скрыто в ней один на свете ведай, один тоске и светлой мысли следуй. Менә монда инде Пушкин, Лермонтовлар дәвамчылы Тукайның иҗатында чагыла. Әйе, Габдулла Тукаебыз гомер буена үз халкым дип, туган илем, газиз туган җирем дип аның кайгысын кайгыртты, моңзарын тыңлады, шатлыгына кушылып шатлана белде. Илебез, дәүләтебез, халкыбыз Габдулла Тукайны баш иеп хөрмәтли икән, бу бөек татар халкына хөрмәт. Милләтебезнең бәгыренә сеңеп калып буыннардан буыннарга баручы иҗатка дан җырлау. Шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным тәнем, шунда гына дәртләремә дәрман табам. Халык җырлары бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле ва иң бәһале мирастыр. Бәйрәм тантанасы Мин татарча сөйләшәм яшьләр оешмасы оештырган тамаша белән дәвам итте. Фәннур Хәсәнов, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары.